дәресебезгә күчәбез. Иң беренче, менә кеше үлгәч, иң беренче нәрсә эшлибез? Йомшак урыннан каты урынга яткызырга кирәк дигән. Шулай бит. Булдымы арагызда берәрегез мәетне озаткан кешеләр? Булгандыр, шулай бит. Әлхәмдүлилләһ, шөкер, ие беләбез. Шуңа күрә мин инде сезгә яңалыкта ачмыйм, монда бөтенебез дә олы яшьтәге. Әлхәмдүлилләһ, менә Халида абыстайыбызның килде Нижний Новгородтан. Әнә иң артарак утыра. Алла рәхмәте булсын. Нижний Новгородта башка төрле икән. Озатулардан, йолалардан алар үзгәрешкә килә, ничектер үзгәрә. Безнеке шикелле түгел. Ул аның белән дәрес биргәндә, менә кичә дә Илдус белән бергә дәрес бирдек. Айырым барсын да аңлатып. Ул менә безнең җирлеккә, Казанга килгән. Гореф-гадәтләребезне һәм Татарстанда ничек икән, барсында өйрәнәсе килә. Алла рәхмәте булсын, бик тырыша. Халида абыстай бик грамотный, әлхәмдүлилләһ. Киттек. Менә иң беренче йомшак урыннан каты урынга күчерәбез. Ди кардәшләр, моны ашыкмыйбыз. Моны белергә кирәк. Кеше төрле халәттә мәрхүм булып китергә мөмкин. Шулай. Менә бер заман шундый булды, бардык мәет җуырга. Баласы әйтә, безнең әтиебез ди сәҗдәгә киткәндә мәрхүм булган. Сәҗдәгә киткән, намаз укыганда мәрхүм булып киткән. Берсе әйтә, минем әнием ди, biz авылга киткәч, 3 көн менә шулай кроватта басып торар мәрхүм булып киткән. Шифонердан әйбер алганда баскан килеш, менә шулай катып киткән. Бер кешегә бардык, аларның туганнары асылны белгән. Төрле халәттә кеше бу дөньядан китергә мөмкин. Шуңа күрә иң беренче нәрсә эшлибез? Кеше үлеп киткән булса, без чакырсалар, урыныннан күчермибез. Менә Исер ханым белән бардык җуырга, ваннада мәрхүм булган иде. Ул 2 көн яткан ваннада. Шуңа күрә аны без күчермибез, без тотынмыйбыз. Иң беренче без нәрсә эшлибез? Чакырабыз участковый милиционерны. Полиция килә беренче. Төнлә мәрхүм булдымы, иртә беләнме, кичме? Иң беренче безнең эшебез мәетнең өстенә простыня ябабыз, урыныннан күчермибез. Диванда мәрхүм булдымы, кроваттамы, идәндәме, сәҗдәдәме. Полиция киткәч, протокол составлять иткәч, безгә рөхсәт була. Мәетне алабыз һәм йомшак урыннан каты урынга күчереп куябыз. Каты урын нәрсә була инде, аны беләсез. Авыл җирендә дә шулай. Бит менә кызлар елмаялар. Ишеккә куялар инде. Шулай бит, ишеккә. Тагын такта алалар. Менә минем әле дәресләрем булганда Илдус алып килә, пожалуйста, тактаны, куна тактасын. Шулай да. Менә игездә яшәгәндә балаларыбыз укып бетергәч, бәлки менә мондый истәл каладыр. Ташламыйбыз, ди кардәшләрем, калдырабыз кирәге чыгарга мөмкин. Хәзерге ишекләр бик матур, ишекләрне ватып булмый, алып та булмый. Шулай бит. Каты җиргә куярга кирәк. Менә выход из положения. Шәһәр җирендә менә бу куна тактасын миңа алып килделәр. Шәкертләрем, Алла рәхмәте булсын, Мөхәммәдиядә укыган шәкертләрем алып килделәр. Аларга дәрестә аңлатканда, бәлкем шәһәр җирендә юктыр. Ишекне алып булмый. Мондый такталар юк, каенда алырга юк. Булды шундый хәл. Олы яшьтәге бер бабай мәрхүм булып китте диванда. Нәрсә эшлибез? Такта юк. Хатыны һәм башка әбиләр күчереп булмый. Нәрсә эшлибез, ди кардәшләрем? Менә шул куна тактасын алабыз да, аккуратно полиэтиленга тыккан. Менә шулай матур иттереп аркасына тыгабыз. Менә аның самый главный позвоночник туры булсын. Менә бу куна тактасы моннан монда хәтлек, юкчак карасак, шулай җитә. Ирләргә дә, хатын-кызларга да. Менә бу выход из положения. Если әниегез, туганыбыз кемдер үлеп китсә, такта булмаса, куна тактасы мөселман хатыннарында бар. Әлхәмдүлилләһ, шөкер, токма җәябез, бәлеш пешерәбез, шулай бит. Менә шулай матур иттереп тыгасыз әкрен генә. Мәетне шул куна тактасында матур гына ятып тора. Аякларын, кулларын инде үзебез дәреслибез. Аңладык, куна тактасы бик әйбәт булды. Киттек. Менә иң беренче йомшак урыннан каты урынга яткырдык. Такта ишек дигән. Менә монда сезнең дигән карап барасы шулай бит. Зуррак бүлмә булса, шунда күчерергә. Астына һәм өстенә яңа чиста простыня җәябез. Зуррак бүлмә дигәннән шәһәр җирендә төрле халәттә кеше үлеп китә, төрле бүлмәләрдә яшиләр. Мулы семейкалар да бар, шулай бит кичкенә генә бүлмәләр. Аны күчердек, кая күчереп булмый. Шуңа күрә менә монда икенче карап барасыз, кыйблага аякларын бырып куеп сузып яткызабыз. Кыйбланы да табырга авыр була. Ярар, без сезнең белән беләбез, компасны алдык, шулай бит. Но кичкенә бүлмә булса,
Кыйбылага аякны кую фарыз түгел, дин кардәшләрем. Фарыз түгел. Алайса кайсы бер килеп керәсең, алар бүлмәне шулай бүлеп куйганнар мәйет белән, җиргә урын юк. Монда тынчыкырга туры килер, я жуырга туры килер, я кешеләргә йөрергә туры килер. Үзегезгә ничек уңайлы, шулай иттереп мәетне куясыз. Аңладык? Кыйбыла диеп, кыйбыланы эзләргә кирәкми. Астына чиста простына, өстенә яптык, һәм дальше. Кулларын да сузып куябыз як-якка. Менә шулай иттереп куябыз, шулай бит. Безнең мөселманнарда шулай кайсы бер җиргә баргач, яшьләр белмиләр, кинодан күрдек диләр, менә булай диләр. Менә шулай иттереп куялар әниләрен, әтиләрен. Алар инде кинодан күргәннәр. Менә кинода шулай бит. Урыслар шулай иттерәләр дә свечка тутырып, менә шулай. Ә без сезнең белән кулларны туп-туры куябыз. Аннан соң күзләрен йомдырабыз. Менә монда язган. Бу күз тиз генә җомыла, иншалла, аны җомдырып куябыз. Аннан соң авызын ябып бәйлибез. Аны күргәнегез бар, шулай бит, иягә төшеп китмә. Мәсәлән, матур булсын өчен, менә шулай иттереп матур иттереп бәйләп куябыз. Менә монда иң мөһим тагын, мин аны тагын бер мәртәбә сезгә күрсәтәм. Хатын-кызның чәчләре күренмәс өчен яулык бәйләтәбез. Кайсы бер җиргә баргач, кеше төрле халәттә үлеп китә. Авызы да ачык була, төрле хәлдә була, инде чәчләре тузган була хатын-кызның. Ул вакытны менә әниләрне, туганнарыбыз инде менә кызлары яулык бәйләтергә кирәк. Мөселман хатыны яулыкта булырга. Менә карыйбыз, әниебез. Шулай бит простына япкан, ачабыз да матур иттереп яулык бәйләтеп куябыз. Ират булса, ир кеше бабайыбыз булса, аны да шулай йөзен матурлап карыйбыз да, һәм башына кидереп куябыз кәләпүшен. Үзе киеп җиргәнме, или идә бармы? Нәрсә өчен? Туганнары килә, балалары килә, бабайым диеп карыйлар, әтием диеп карыйлар. Мөселман кешесендә башында кәләпүш булса бик матур була. Шулай бит? Иншалла. Менә бу хатын-кызларга күбрәк инде, без бит тынчыгучылар. Иншалла, аларны карыйбыз. Чәчләрен башына яулык, менә монда бар ул. Күкрәге кабармас өчен кайчы яки тагын тимер куябыз. Әвәле кайчылар бик авыр булган. Хәзер безнең кайчыларыбыз йомшак, җиңгел, китайский инде бөтенсе. Шуңа күрә менә монда тәкъдим ителә бер пачка тыз. Менә шу корсагына полиэтилен пакетка тыгабыз да, матур иттереп бер пачка тызны менә шулай корсагына куябыз. Корсагы күпермәс өчен. Бик әйбәт. Аннан соң инде мәетне җуып бетергәч, бөтен эшләр беткәч, ул бер пачка тызны ярты чиләк су алабыз да, шул суда эретәбез. Әрем ясыйбыз да, һәм аннан соң түгәбез. Иншалла, аны белән кулланмыйбыз инде. Если тыз булмаса, инде берәр телле ярма, 1 килограмм ярма алып куйсагыз да була, но аны тырга ярамый, аннан соң аны кышларга ашатабыз. Инде гречка булдымы анда, тары ярмасы булдымы? Иншалла, менә моны үзебезгә истә тора. Иншалла. Булдымын эшләдек без сезнең белән, шулай бит. Битенә ябып куйдык. Һәм дә нәрсә эшлибез, урындыкларга куябыз да, инде таптабыз булса, астына куябыз, мәет астына нәрсә куябыз? Кайсыгыз белә икән? Җәй көне булса инде авыл җирендә кычыткан куялар, шулай бит. Кыш көне булса тазлар белән алып керәбез, карлар. Быел әлхәмдүлиллаһ, кар күп. Узган елны кар булмады. Кар булмаса инде марганцовка. Су ясап куябыз астына, или же кофе да куйганнар булды. Бик матур итеп кофелар куялар, исе матур килеп тора. Мәетнең онытырга ярамый. Дин кардәшләрем, килеп кергәч, бүлмәдә тәрәзәләр ябык була. Ишекләр ябык. Итен чыгалар, шул мәет янында утыралар әбиләр. Килеп кергәч үк барсында ачам. Һәм бөтен кешеләрне чакырам, килегез әле монда. Менә беләсезме, бу трубный яд. Кеше үлдеме, ул сразу начинает разлагаться. Менә күз алдына китерегез, бер кисәк итне чыгарып куйсагыз өстәлгә, ул бит бозыла башлый сразу. Ә монда кеше үлгәч, ул сразу начинает выпускать все газы. Бактериялар безнең уже не борется, организм не борется. Иншалла, Рәдифә ханым узыгыз. Шуңа күрә дин кардәшләрем, онытмагыз. Кайсы җирдә генә булсагыз да, тәрәзәләр ачыла. Мәйет яткан бүлмәдә обязательно сквозняк булырга тиеш. Аңладык? Менә киттек. Өченчесе нәрсә була? Туганнары, дуслары мәйет янында төн буе тынчыгырга туры килсә. Нәрсә укыйбыз? Кайсыгыз әйтә? Исәр ханым. Иншалла. Ла илаха иллаллах. 99 мәртәбә. Менә мин монда дәрес алып барганда бу мәгълүматларны шәкертләремә таратам, һәм без шуннан укып барабыз. Иләренә кайткач, балаларына, туганнарына аңлаталар.
Кеше үлгәч, иң беренче нишләргә дигәндә, тиң кардәшләрем, иң беренче без сезнең белән гыйлем алырга тиеш булабыз, шулай бит? Гыйлем алабыз. Гыйлемне каян алабыз? Безнең мөселманнарның иң беренче чыганагыбыз ул Коръән. Коръән Кәрим, шулай бит. Һәрберебез төрле идә бардыр сезнең инде генә китаптан укысагыз да, бу безнең Коръән. Бу беренче. Шуннан гыйлем алабыз, тырышабыз, үзебезне нәрсә кирәк, барсын да шуннан өйрәнеп укып барабыз. Икенче чыганак нәрсә була? Бу безнең Сахих аль-Бухари. Шулай бит. Бу китап, менә бу ике китап истәлебездә булырга тиеш. Бөтен мөселманнарның кайсы төбәктә генә яшәмисез, булсын ул Апас, булсын Кукмара, булсын Набережный Челнымы, кая булдымы? Сахих аль-Бухари татарчасы да бар, менә миндә урысчасы. Менә моннан без алабыз мәгълүмат. Берәрегезнең мәрхүм булып китсә, күршегез, туганыгыз, сезне өйрәтүче әбиләр, апалар, шалтыраталар, каян менә әле недавно гына мәйет юырга бардык, Балташтан бер әби мәгълүмат бирә сеңелсенә. Әлбәттә, может быть, аның гыйлеме бардыр. Ләкин нәрсә генә булса да, без сезнең белән пәйгамбәребез ничек эшләгән, шулай эшләргә тиеш булабыз. Менә мин дә дөрестләп матурлап куйдым. Бу безгә кирәкле мәгълүматларны алам. Менә книга похорон дигән. Күрдегез, менә монда күп кенә безгә пәйгамбәребез ничек эшләгән, без шулай эшләргә тиеш булабыз сезнең белән. Бу китапны мин башка дәресләрдә озаграк тукталып аңлатам. Безгә кирәк вакытларда мәйет юганда кайсы ягыннан жуа башлыйбыз, кем асыл жуучы, кәфенлек ничек киселә, ничә мәртәбә жуыла, хатын-кызның чәче кая куела, озын чәчле булса, бөтен әйбер пәйгамбәребез шулай эшләгән, һәм без дә шулай эшләргә тиеш булабыз. Менә бу китап. Икенче китап, каян алабыз мәгълүматлар, бик әйбәт китаплар. Бу китапны аласыз, сезнең өйдә булырга тиеш бу китап. Әлхәмдүлилләһи, менә мусульманские обряды погребения һәм мәйет озату йолалары. Бар сораучы кешеләр була, ни ике төрле. Бу бер үк, ләкин берсе урысча, берсе татарча. Без сезнең белән шәһәрдә яшибез. Балаларыбыз инде урысча укыйлар. Аларга урысча аңлаешлырак була. Шуңа күрә икесен дә аларга тәкъдим итәм. Һәм Хузур нашрияты тикшерелгән. Иң зур кая таянып ашлыйбыз безнең эшебезне менә бу. Мәйет җыю дәресләрен. Шул ике китаптан алабыз. Бөтен зур мәгълүматлар. Монда Ясин дә бар. Монда Мулк сүрәсе бар. Кәфенлек ничек кисергә. Бөтен әйбер безгә кирәкле әйбер менә шул ике китапта алырга тырышабыз. Һәм дә тагын кая таянабыз. Менә бик матур менә бу китап. Бармы барыгызда? Бармы сездә? Бар. Ильдусның бар, Розалияның бар, Альбертның да бар, әлхәмдүлилләһи беләм. Потому что бу китапны монда җөргән кешеләр гәмин тәкъдим итәм, һәм без аны салтып алабыз менә монда. Бу өченче китабында Соңгы туй дип атала. Бу китапны бөтен мөселманнарның настольная книга. Истәлебездә булырга тиеш Соңгы туй. Менә Соңгы туй дип атала. Ярты китап. Монда безнең Татарстанда бөтен гырыф-гадәтләр. Кеше үлгәч нәрсә эшләргә, анарга тавык суыргамы, сыер суыргамы, ничә кеше чакырырга, нихәтлек садака бирергә, мәҗлесне ничек уздырырга, мондагы тәсбих тартыргамы, төнне ничек чыгырга, бөтен әйбер бу китапны бөтенебезнең истәлебездә булырга тиеш. 3 томник, ул. Менә бу китапны алабыз, дин кардәшләрем. Менә ничә китап булды. Һәм дә менә бу китапны да тәкъдим итәм. Современные фетвы. Без сезнең белән бу тормышта яшибез, пәйгамбәребез заманында булган әйберләр бездә уже совсем үзгәрде. Шулай бит, самолет, теплоход, компьютер, телефон, нәрсә генә юк. Чәчне буйыбызмы, кашны йылкыйбызмы, матурланабызмы, монда бөтен әйбер бар. И безгә компьютер буенча эшләргә ярыймы мөселманнарга? Нәрсә хәләл, харам? Без монда ала торган бер бик зур мәгълүмат, бөтен дәрестә укыйм. Хәләл һәм харам дигән, дин кардәшләрем, монда сабын турында. Мәйет җыйганда нинди сабын белән кулланабыз, желатин турында күп әйбер монда, дин кардәшләрем. Бу китапны алсагыз, менә мин моны бер кичтә почти укып бетердем. Миңа шуның хәтлек бик кызык булды. Монда кирәкле әйберләр, безнең тормышыбызга бик мөһим әйберләр. Иншаалла, Аллаһның рәхмәте булсын. Тагын менә бу ике китап. Камил Самигуллин чыгарган китапларны тикшерелгән Хузур нашрияты, урысча инде бу. Посещение могил.
Бу безгә кирәк. Хатын-кыз ярыймы зияратка барырга? Баргач нәрсә эшлибез? Нинди сүрәләр укыйбыз? Үзебезне ничек тотабыз? Һәм дә ничек киенеп барабыз? Коръән аятлары белән бик матур итеп китерелгән. Бусы алданрак чыккан, бусы хәзер чыкты. Бу кибетләрдә бар сатуда, иншалла, алабыз. Менә шуннан мәгълүматлар үзебезгә җыябыз. Аңладык? Алабыз, дин кардәшләрем. Бу гына түгел, әле менә бу китапларда бар. Очратсагыз, бик әйбәт. 200 сорау, 200 ответ монда. Әлбәттә, урысча һәм татарча. Менә бу кирәкле китаплар. Иншалла. Инде тагын менә бу китапны тәкъдим итәм. Менә монда җиргән ниләр, шәкертләрем булды. Бер атнада бу китапны укып чыктылар. Әйтерләр Джавзия тикшерелмәгән, тикшерелгән, Камил Сәмигуллин тикшергән, печәте бар. Бик әйбәт, зур хәрефләр белән язган. Коръән аятлары даже менә подчеркнуты, аска барсы да төшкән менә. Коръән 14-нче сүрә 27-нче аят. Бу безгә бик кирәкле. Бу картинканы күрәсез, бөтен җирдә шулай бит. Менә җәннәткә бара торган юлыбыз булсын. Иншалла. Душа. Но бу только урысча. Дин кардәшләрем, бу китап бар сатуда. Алып була. Очратсагыз, алсагыз, балаларыбызга да, үзебезгә дә. Менә без аңларга тиеш. Нәрсә ул мәет, үзебез кая китәбез, нәрсә була. Җәннәт, җәһәннәм турында Коръән аятлары белән бик матур итеп аңлаткан Камил Сәмигуллинның тәрҗемә иткән. Иншалла. Менә шул китаплар белән кулланып барабыз. Ассаламу алейкум, рахматуллахи ва баракату. Мин килдем сезнең Таш мәчетегезгә беренче мәртәбә менә. Ишеттем, монда җәназа юарга дип өйрәтәләр дәресләргә. Шуның өчен килдем менә вакыт буенча сәгать тунларда. И миңа шуны өйрәтегез әле, пожалуйста. Мөмкинлек булса. Аллаһ рәхмәте булсын. Иншалла. Аллаһ рәхмәте булсын. Безнең мәчетебездә хатын-кызларга да, ирләргә дә бер төрле өйрәтәбез инде. Безнең бит барсы да бер төслек, кәфенлекне генә үзгәртеп кисәбез, шулай бит. Тәкъдим итәм, килегез. Мин бик риза булам. Дәресләребез көн сайын 9-дан башлыйбыз. 12-гә хәтлек 3 сәгать. Ну, килгән группа белән мин үзем сөйләшәм. Сезгә ничек уңайлы? Атна уртасында киләсезме? Суббота-воскресеньедә мөмкин килергә. Да? Ие, пожалуйста. Кичкырында мөмкин. Кем эшли, көндез эшли, кичкырын. Вот мин как раз көндез эшлим, шуның өчен бүген беренче көн килдем инде моны сездән белешергә, расписание, график буенча инде. Ничек сезнең булып чыга, допустим, мин 3-ка кадәр эшлим бит инде. Сезнең ничек монда графиклар икән? Шул вакытта килермен иншалла. Сөйләшербез дә. Рәхим итегез.